Мамадыш районында старт алган «Возрождение» яңарыш фестивале катнашучылар саны буенча рекорд куйды. Муниципаль конкурста барлыгы 4000-гә якын баланың эшен бәяләделәр. Фестиваль 4 этаптан тора, шушы көннәрдә җомга көне этабына да нәтиҗәләр ясалды. Әминә һәм Мәдинә Расуловалар игезәкләр. Кызлар барысына да өлгерә. Шахмат уйный, җырлый, бии һәм конкурсларда катнаша. «Возрождение» яңарыш фестивалендә да алар призлы урынга лаек булды. Кызлар мәдрәсәдә укый. Сынлы сәнгать номинациясендә шушы темага тукталдылар. Җомга көне этабы 3 номинациядә уза. Сынлы сәнгать, декоратив гамәли иҗат һәм шигырь. Соңгысында Ландыш Хәсәнова да мактаулы беренче урынны яулады. Конкурс миңа бик ошый, чөнки монда шигырьләр сөйләргә кирәк. Мин аны шигырьләр сөйләргә бик яратам, ятларга яратам, видео ясарга яратам. Минем классташларым булышты, укытучы апам булышты, Нәсима апа. Яшь категориясына килгәндә катнашучыларны 4 төркемгә бүлделәр. Жюри әгъзасы Лилия Шәрифуллина сүзләренә караганда, конкурска барлыгы 2000-гә якын эш кабул ителгән. Мондый сон арасында иң көчлеләрне билгеләү билгеле җиңел булмый. Бу конкурсыбыз инде берничә ел рәттән үткәрелеп килә бит инде Анатолий Петрович Иванов инициативасы белән һәм инде укучыларыбыз дагын бик теләп катнашу. Мондый конкурсның инде дәвамлы булуын теләсе килә. Менә быелгы эшләргә күз төшерсәк, алар үзенчәлекле. Ниндидер укучыларның тагын да игътибарлырак, күбрәк матуррак итеп ясарга тырышуларына игътибарны бирдек. «Возрождение» яңарыш фестивален инде традицион исемлеккә кертергә мөмкин. Муниципаль проектка старт 2019 елда бирелгән иде. Аның башлангычы Мамадыш районы башлыгыннан чыкты. Анатолий Иванов җиңүчеләргә шәхсән үзе бүләкләр дә тапшырды. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, балалар өчен сюрпризлар моның белән генә тәмамланмый. Шушы көннәрдә шәһәр һәм район оешмалары, предприятиеләре һәм учреждениеләре җитәкчеләре өчен ярминкә узачак. Алга таба да безнең менә балалар үзебезнең ничек дип әйтергә, үзебезнең милләтебезне саклап калуга игътибарны күбрәк бирсеннәр өчен дип сайладым шу курчакларны. Чөнки һәрберсе аларның менә үз милләтенә ошаш киемнәр. Фестиваль яз көне Троицк ярминкәсе һәм мөселман балалары слеты белән тәмамланачак. Шулпан Әмири, Гөлнә Гыйльмуллина, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.